Ни генә булса да. Бергә. Амин. Хәсрәт. Хәсрәт түгел, хәзрәт. Тукта, тукта. Бу минем күптәнге хыял ие. Кино төшерергә, үземне дә кинода төшәсе килгән ие. Минем элекке бит инде мин театрларда да уйныйм, КВНнарда да уйныйм. Тамада да булып йөргәч, үземне мин инде үзем өчен инде бер бәләкәй актер иттереп хыялланасы килгән ие. Актер урынына күрәсе килгән ие. Һәм үзебезнең акчага үзебезне үзебез спонсировать итеп, без төшердек 27 минутлык кино. Бу киноның идеясын, сценарийсын яздылар Балмай төркеме, Рафил Галиуллин. Бу нинди ният белән эшләнде? Татар телен саклауда үз урынын, үз ролен уйнар дип уйлыйм. Чөнки бүгенге көндә тел проблемасы бик алга китте. Дәүләт безнең анда төшерә белмиләр бит. Чүп-чар төшерәләр аны. Акча, акчасын дәүләттән каералар, ә чын профессионаллар эшләми. Театр артистлары кушалар да, театр артисты ничек ул актер була аласың? Ул актер ул, актер ул. Театр артисты, театр артисты, аны икесен бергә кушарга ярамый. Мин сине яратам дигән сүзне мин сине яратам дип теге ясалма йөз ясап, ул халыкка син аны алдый алмыйсың. Анда чын актерлар уйнарга тиеш. Җәвит абый малае, Җәвит Шакиров малае, ул бит актер түгел. Ул артист түгел, ул театрал түгел. Менә без аны, аны Рафилләр тотканнар да шундый рольгә куйганнар. Ә халык ничек килеп-килеп нитә, менә ничек ул менә туры китергәннәр. Шуңа күрә мин инде теге берсен дә бетереп ташлыйсы килми. Мин бер генә тапкыр карадым да, әйтмим бер киноның исемен. Шушыннан соң мин татар киносын караган юк. Тотыгыз теге бүкәнне, ул бармый, чаба алмый. Беренчедән үк әйттеләр. Филүс абыйның киносы. Мин уже яртылай риза булдым. Сонан сценарийны күрсәттеләр. Минем персонаж, мин аңа сразу же гашыйк булдым, чөнки мин бәләкәй чактан ук шул ук Универ дигән сериаллар, төрле-төрле Друзья сериалларын карап-карап, шундый комедийный персонажларга бик, ну, гашыйк идем. Һәм хәзер өметләнәбез полный метрга чыгып, һәм дәүләтнең поддержкасын алырга, чөнки бу бик кызык история, аны развивать итәргә. Егетләр, кызлар белән төшерелгән комедия әле юк. Һәм без бик өметләнәбез, что сезгә ошар, что сез карарсыз, что сез татар телен тагы да ныграк яратырсыз. Беренче, иң беренче күрсәтү Нурлатта булды. Без моның алдындагы сезонда Фирдүснең башта биографиясе булган иде. Ул вакытта биография ниткән иде, тоже кинолы башланган иде. Ансында без бик кайгырмадык. Ә менә бу Җиде малай киносын кую безгә ничектер үзенчәлекле шундый, үзебез дә кинода катнашкач, шуңа бик нык дулкынландык.